Халык күңелендә ул бары бер Мәйсәрә дистәләгән башка роль уйнаган булса да, Татарстанның халык артисты Камал театрының иң шибәр һәм зәвыклы актрисаларының берсе Илсөя Төхфәтуллина бүген 50 яшьлек юбилеен билгеләп үтә. Бу минутларда әлеге тантанада хезмәттәшем Динә Хисаметдинова эшли. Динә юбилярны кемнәр кытлый, тамашачы аның туган көненә нинди бүләкләр әзерләгән? Хәерле кич, Айгөл. Тамашачыдан артистка иң зур бүләк әлбәттә аның мәхәббәте, алкышлары һәм чәчәк бәйләмнәре. Илсөя Төхфәтуллина бәйрәм тантанасына килгән халык бүген буларның барысын да жәлләмичә үзе белән алып килгән. Мөләем, матур рольләрдә уйнап, бик үзләрен яраттыра белә торган артистлар. Аларга исәнлек, саулык, сәламәтлек. Әлхәмдулиллаһи шөкр, исәнгенә булсыннар да. Бик сагынып тордык без аларны, күптән күрә алмадык. Театрга 1987 елда килә, дистәләгән роль башкара. Ләкин танылу алып килгәнне әлбәттә Зәңгәршәлдәге Мәйсәрә образы. Бүген Илсөя Төхфәтуллина яңа рольдә. Әтәшмәгән читәнгә әсәрендә ул Гөлбикә ролен башкара. Юбилярның үзе белән тамаша алдыннан без сөйләшеп алырга өлгердек. Исәнлек, саулык белән матур итеп эшләргә язсын. Һәр вакытта шундый формада торырга тырышабыз, Алла бирсә, Алла теләсә, Ходай насип итсә, уйнарбыз, Алла теләсә. Ричард өченчедә аның королева Маргарита образы инде бөтенләй аны кеше буларак та, актриса буларак та мөмкинлекләрен дә бөтенләй башка яктан ачты. Бүгенге чара шыгрым тулы зал белән үтә. Тамашачы юбилярны алкышларга һәм чәчәк бәйләмнәренә күмде. Ә сәхнәдә спектакльләрдән үзекләр һәм иҗатташ дусларыннан котлаулар яңгырый. Без исә үз чиратыбызда Илсөя Төхфәтуллинага алдагы тормышында бәхетләр һәм иҗатында уңышлар теләп калабыз. Айгөл. Рәхмәт, Динә. Камал театрында безнең хәбәрчебез Динә Хисаметдинова